Тағы құтлау хатыбыз Новоспасск бистәсенә үшә. Бүген үзенең матур тулган көнен Алмакаев Камил Закирович каршылый. Шул уңайдан аны шын күңелдән кайнанасы Надыршина Равиля Абдулалимовна, яраткан тормыш иптәше Фәгимә, балалары Илгиз, Гульнара, Илнар, Кристина, оныгы Рамазанчик үзләренең иң җылы теләкләрен җиткерәселәре килә. Кадерле тормыш иптәшем, хөрмәтле һәм якын кешем минем. Гомер буе рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә. Насыйп итсен Аллаһы бергәлекне гомер кышларына кергәндә. Санама син узган елларыңны, картаерга сәбәп эзләмә. Салса салсын гомер мизгелләре, җир шыгын якты йөзеңә. Яшьлек кенә түгел, гомер үтә, тик шулай да әле ашыкма. Йөзгә кадәр яшәп, йөзгә кадәр гашык булып яшә тормышка. Сөекле кешем минем, кояштай озын гомер телим сиңа. Куанышлар гел янәшәңдә булсын, кайгы хәсрәт күрми, шатлыкта һәм бәхеттә генә яшәргә насыйп булсын иде. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле. Син булганда якты көннәрем. Туган көнең белән җаным, сине котлап, исәнлек саулык сиңа телибез. Әти, син бит безгә һәр чак нык терәк, тормыш сынаулары алдында. Исән имин узак яшә әти, бәйрәмнәрең булсын тагында. Онытмабыз сине бер кайчан да, рәхмәтлебез барысы өчендә. Изге әти синең күңелкәең, озын гына булсын гомеркәең. Син бит якты кояш кебек бабакайыбыз, мәрхәмәтле, матур күңелле. Бар җылыңны, бар назыңны миңа бирдең, бәхет нуры япсын күгеңне. Кадерле киявем, ачуланма инде хөрмәтле киявем, узган елларыңны барлыймын. Бераз көнләшеп тә, сыкланып та, яратып та сиңа карыймын. Шатлык тулы якты көннәр сиңа гел юлдаш булсын. Бүгенге матур мизгелләр гел кабатланып торсын. Хөрмәтле Камил Закирович, якыннарыгызның җылы теләкләренә үреп, сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Tırmış